Мен өзімні милли жанрлы музыкант деп санаймын, бірінші ретте. Милли жанрлы музыкантлар көп. Европадан бірер музыкант келсе, мен аңайызып бере алам біздің татар халық келерін. Мұлан башқарашақ, ұшатып башқарашақ. Ләкин барыбір алай мұңлы болмасқа да мүмкін. Ноты білән генә язып була торган әйбәт түгел бит ул. Күңелдән чыга торган. Милли үзаңы булган татарларның күбрәк булуын бик теләр идем. Бик менә шул җитеп бетмәй. Казан минем өчен бик уңайлы шәһәр, бик мен Казанга килүемә бик шатмын. Тормышында Казан белән бәйлисе килә. Барыбер үз кешеләр, татар кешеләре күбрәк инде бик күңелле аралашырга. Татарча белгән кешеләр белән иҗатташларым бик күп татарча сөйләшә торган. Шын татар зыялылары дип әйтәм. Менә ни өчендер безнең чыннан да ул тыңлау культурасы дип әйтәм, тамашачылар культура дәрәҗәсе бик төшкән, артка тәгәрәгән дип әйтәм. Соңгы 20-30 ел эчендә аңа кадәр әле эстрадасы да бит ул бүгенге көн эстрадасы түгел ул. Сыйфатлы эстрада иде, профессиональ композиторлар җиткән җырлар иде. Ул вакытта яшәгән кешеләр белгәннәрем күп. Авылдагылар хәтта радиодан симфоник концертларда тыңлап яшәгәннәр. Булганна канәгать булып яшәргә ияләшеп беттек инде без. Гомумән татар иҗаты турында сөйләгәндә Казанда булмый кайда безне хөрмәт итсеннәр инде. Безнең җитәкчеләр никтер гел каяндыр китү яклы. Үзебездәге профессионал булган килеш. Менә шунысын аңлап бетереп булмый. Үзебезнекеләрне хөрмәттеләр кирәк, үстерергә кирәк дип менә саныйм. Анда җиңел генә итмәкче булалар. Каяндыр китереп, акча түләп, эшне эшләп китеп барсын дип. Ул эшләнә дә, шуның белән бетте. Алга таба барыр өчен тагын шулай ук яңадан кирәк. Анда үзебездә тормыш кайнап торырга тиеш. Үзебезнең кешеләр белән. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.